Сунтар уран устаратым сен кенчаре чатар узко уяллар политехническая лицейга олару иске узко уяртар сыйах баронан ыча толыққа тухаласа табыллар алынар. Сунтардағы политехническая лицей олару узко уяннан инне тоғоны сылыртан жарыктанар. Ухуян кыра костон сағалан білеген жоғы сыйах болу лаппыт. Манна олар темир ухарарга, арағы уханарга уернеллер. Уду чоғы хаджар, хит бағыс, сен хасу хаджар. Буланы, осыны, бұл производственная сыхте. Мына бу белгат өйләнер бит, бу скамайкалар мортта. Аны булахтар һәбек китерен ортак так бу награды, ортак так бу. Лицей өрәгри оны культура салтата сонтар уран тарбахтахтарын бер хети менен үләлетер сылтан устарга бастагы улустагы семинар практикум тәридә. Бу мандык тәрән үз иге бит дәгытылган. Хаңаттан хаңа уу билсәк тәхтер, онна арас оңу балык тәхтер. Кустарны производствода гытта сергә промышленда тохка таймга тахаран бу тох сунтарга промышленда нәһиле кае бар булырын күрдек үлә хамдас барын ара дигәнгә. Бу төмүк семинар бүтән төмүктән әлеге. Бу сайын уран устар школа өрнәчләр уз кытын лагыр бүгытна тәрән темири ухарыны толыру багылыргы буланнылар. Лагыр булган Семинар практикум түмүгүнен Каспийде оскулага маннык кыхалар баалары боллар. Онун элек баалыктары бу сүрүн идеага болгомтолорун урдактарына табыллар диен тылларынан аныгыз терехеңе бас көз жону көөтөллөр. Мария Кабелянович, Вячеслав Борисов, Сахателюенте, Сунтар.